Эй күктәге Атабыз, данлы булып торсын исемең синең, килсен патшалыгың синең. Җирдә дә күктәгечә булсын иркен синең. Бүген көнлек икмәгебезне бир безгә, бурычларыбызны кичер. Без дә безгә бурычы булган кичергән күк, безне алданырга ир җибәрмә, жаманнан коткар безне. Православие дине буенча менә нинди бар анда йолалар, нинди бар яшерекләр, нинди бар анда иманнар инде менә без шуларны кылабыз. Шу Казан каласыннан менә бәйрәмгә җыелалар. Бигрәк тә менә бүген инде безнең Рождество, шулай ук менә Пасха, Олы көн кеше күп җыела. Тәки көнне бер чама гына инде, шундый җәй 50 кеше, җә 100 кеше инде. Яшьләр күбесенчә килә шул бала чумылдырырга, кәбен куярга. Хәзерге вакытта күбрәк мәшәкатьләнә кеше, сагышлана дөнья тормышы өчен. Эш белән анда все-таки тору ничек, кайда, вот. Шуның белән күбрәк сагышланалар.